Hayırlı gün, hayırlı kеш, Dünya Studиясын караучылар. Бүгін бізде қонақта Татарстанның халық артисткасы, бик күпләре безнең яраткан җырчысы Хания Фәрхи Биктахирова. Хайырлы көн, Хания. Хайырлы көннәр. Хайырлы көн Гөлназ, хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез дип дәшигән. Хания, менә без Dünya Studиясы төзелгәнгә безнең хәзер 1 ел вакыт узды. Biz senin bilen ikinci tapkır şu stüdyoda çalışabız, lakin bu stüdyo hazır bizim uyuştu, motoraydı. Şu 1 yıl davamında sen de şok tığına uңышlar da bulgandır, uңышsızlıklar da bulgandır. Mine şu nindi yanılıklar bilen yaşab aldın, yılga asarga buladır indi hazır, yıl uzub bara. Rahmet, birinciden kutlayım. Mene şu motor stüdyoguz bilen, jıynak gına, motor gına. Bu bizim için, artistlar için de bik kerakli ayber. Özgәрішlerге келгенде, оңышсызлықлар бәлки мен өзім шондайрақ кішідір еске түшірәзім келмей, жоқ кебек алар менің. Алар ұзақ кете тұралар, оңышсызлықларым бары тек мені өшірақлы рәуішті екінші этаждан еғылып түшіп, мен әлбәтте жайыны қызғаншқа қашы бұйыл көрәлмәдім деп әйтірге мүмкін. 22 үйінде болды шоша хәл. Шонан соң мен 2 аяғым, қолым сынып, yatırga turı kildi. Ama alar orta kaldı. Uzdu. Şundan sonra men şoşunday büyük ökçelerge çıkıp sahnelerde bi jırlayım Allah'a şükür. Iske alası da kimi. Qalğanına qaraganda Xudoy Taala özü tege yardım etip turadır. Uylamaganda men bulay jеңел яңа programmаны işlep çıgalganym yok idi. Tuşakta yatkanda bik köp jırlar öğrenirmin degan oyum bir neçe tapqır kelip düştü. Ama anda men halatim alayıq bolmagandır köresin. Ama 2 atnada tezgene özümnün köngülüme yakın bolgan jırlarını işlep, yaşlarım bilen işlep, ansambl bizde bizim kadar yaş kişiler, jigitler, yaşlı kızımız da var. Bik motorguna başkarıp çıkıp mena Qozanda bulduk. Күрсәттек Казан тамашачыларына, һәм дә инде Уфа тамашачыларына. Һәм без әле генә күптән түгел генә шул Уфадан туры Мәскәүгә очып, бик зур турда булып кайттык. Анда инде җырчылар, минем иҗатташ дусларым дип әйтим инде, бик күп зур шәһәрләрдә бик уңышлы йөреп кайттык. Мин ни өчен буларны сөйлим, чөнки безнең ул уртак эшебез бит инде. Уртак шулык, чөнки Россиянең төрле төбәкләрендә яшәгән безнең милләттәшләребезнең каршы алуы. Без бит инде быел бигрәк тә мәдәният елы игълан ителде бит инде. Россия Федерациясы буенча да ул, Татарстан Республикабыз буенча да. Инде менә сез алып барган эшләр белән бер рәттән иң телне мәдәниятне саклап калырга күп урын яулап алган ул җыр дип әйтер идем шулай ук. Җыр бик тиз барып җитә халыкның күңеленә, әйтергә теләгән фикереңне, уеңны һәм сеңдерергә теләгән шул фикерләрне дип әйтик, җиңелрәк җыр аша җиткерүе. Хәния, беләсеңме, менә минем синең концертыңа бардым, карадым, яңа җырлар да күп. Менә элекеге җырларга да игътибар иткәнсең, исемсең бар дөньяны яңратам, ул мин сине яратам, яратам. Ул битеге хатын-кызларның күңеленә, иратлар күңеленә керә торган шундый мотор җыр, ул синең электән килә торган җырларыңның берсе. Менә минем иштәсем килә, бәлки шундый элекеге җырларда хит булган җырларны җырлап, бер аерым концерт программасы күрсәтәсе килмиме синең? Булыр ул, Гөлназ, аңа әллә ни күп эшләргә кирәк түгел. Минем үз студиям бит инде, үземнең аранжировкалары, осталары, ансамблемдә өчәүләр алар җегетләр, әллә кая урамга чыгып йөрүче түгел, чөнки элекке җырларны әлбәттә аранжировкаларын заманча итеп эшләргә кирәк. Тик әле теге шул тиклем күп минем яңа җырлар, материаллар, шуларны аралап чыгасы килә. Беренчедән, икенчедән, монсы әзгенә җиңел рәккенә адым атлау була бит. Тегел аның өчен күп миңа вакыт кирәкми. Мин аны рәхәтләнеп эшли алам. Хәзер инде менә әйткәнеңчә, теге әйткәнеңчә ишетсен бар дөнья, мин сине яратам. Ул бит инде шунда сары, үпкәләсәң әйдә, үпкәлә. Ул бәхеткә түзеп кара, менә бүтән шундый җырларны, питрәчләрне, элдермешләрне бергә кушып, халык шундый җырга, менә шул җырларыңа да сусагандыр сымак диелам. Гөлназ, менә алар бит шуннан да теге өскә кигән күлмәк тәнеңә якынрак үзеңнең күлмәгең дигән әйбер, аннары үз балаларың кебек. Ул әзгенә
Теге залда отырган тамашачы бер үзлексез гел үзенең яраткан җырларын тыңлап кына утырып, йөрәкләре тотмас микән? Рәхәт булыр, җөрәк тотса рәхәт тоту булыр иде бу Бу әйтелгән фикерегезне мин аны күңелемә йөрәгемә салып куям. Әмма менә бит инде ул шул адым, шул эш буенча без эшлибез. Әлбәттә, яңа җырлар, яңа композиторлар, шагыйрьләр белән көндә очрашып торам әле. Шушы арада ниндидер теге язгы ташкын кебек иҗат китте. Әйе, алар белән очрашкан ничектер вакыты да табылып тора. Әмма бит инде киләсе менә бер ярты ел калып бара. Юбилей 2-5-ле, шуңа инде мөгаен менә шушы теге иңдәге булган багажны матурлап, bir юбилей гына җитәр микән? Менә ансы икеле, әйе. Ансы да бар. Әйе. Әйе, менә син бит инде гел сәяхәттә кайчан шалтыратсам да менә бүген иртә белән кайтып керәсез, кичкә чыгып китәсез, кичтән кайтып керәсез, иртә белән тагын юлга. Яңадан Сибир якларына җыеласыз бит әле. Әйе, Алла бирсен. Омский, Томский, Кемерово, Новосибирский. Менә өйдән узакка чыгып китәсез бит инде ул Сибир яклары, анда менә кайтасы килү теләге көчле булыр инде. Менә әле генә 20 көн әйтеп үтүмчә төрле шәһәрләрдә йөреп кайттык без. Монда бик каты йөрү юллар бер көн эчендә 800 чакрым уздык. Күз алдыгызга китереп карагыз аны. Чөнки автобуста bütün artistlarны зур автобус, әлбәттә, уңайлыклары бар иде, әмма дә ләкин йокламыйча барып, нигә гримерныйга кереп, әзерләнеп инде әлбәттә тамашачы алдына сәхнәгә чыгу тагын күчеп киткән чакларда булды. Җиңелдән түгел. Әмма монда иң минем өчен ана буларак, дәвани буларак Алсуым бит инде беренче курста ул. Шуңа күрә аны озатасым килә, кашаласым килә, тәмләшләр пешеп торасым килә. Өйдә булганда инде мин барысында тырышам. Һәм дә инде әлбәттә менә хәзер шушы тапшырдан туры Әминәм, Ясминәм янына барамына йөрәк ашкынып тора алар янына. Көндә кызык, көндә яңалыгалар белән. Һәм дә инде безнең өебездә Габдулхайның әтиебез 85 яшь була, аңа озакламый. Ул кеше яшендәге олы кешегә тәрбия бик нык кирәк. Алсуыма бик зур рәхмәтлемен әлбәттә. Алсу ул бик зур йөрәкле, аңлый, тәрбияли. Алсу белән. Шуңа күрә менә шул яклары бар инде аның. Әмма менә хәзер сез әйткән Сибир якларына китәбез бит инде. Исән сау йөреп кайтырга ясын. Новосибирскига ук минем Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында эшләгән чакта спектакльләр белән барып җиткәнем бар иде. Әҗәрче буларак барып җиткәнем? Юк, Томскига да барып җиткәнем юк. Омскига да бер тапкыр булганым бар. Бик яхшы каршыладылар, шыгрым тулы зал белән. Төмәндә инде еш булабыз, менә шуңа күрә. Сез Чиләбеләрдә буласыз инде? Булабыз. Анда Чиләбе инде үзебезнең күрше шәһәр килгән шулай. Әлбәттә. Хәния менә репертуарны җыясың бит инде, карыйсың, барлыйсың. Синең өчен җырчы кеше буларак, син бит шигырьләр дә укыйсың, шигырьгә, сүзләргә игътибар итәсеңме, көйгәме? Алар исә тәңгә килергә тиешме? Көй матур булып, аны башка шигырь белән үзгәртергә мөмкин булган җырлар юкмы? Бик яш була. Менә мин бит инде үзем дә заманында, дип әйтик, җырлар языштырдым мин. Мин композитор да түгел, шагыйрь дә түгел, мин шигырьләр дә язам. Көйләрне дә күбесен мин үземчә дә боргалап җибәрәм, рөхсәте буенча авторларның әлбәттә. Шигырьгә бик еш кына үземнең кулым кермичә калмый. Чөнки җыр текстны инде ул сер түгел, барыбыз ул турда күп сөйләнелә. Җырга текстларны язу җырның шигыре ул аерылыбрактыр, әз генә җиңелрәк, җиңел канатлырак булырга тиеш. Әлбәттә аның бар менә кыйнама язмыш дигән минем җырым бар. Андыйлары да, әмма аерым бер караш булырга тиеш. Шуңа җырның бит җыр әйтик инде алып җыр дигәч мин әллә инде ул минем нурлар сибеп торган кояш та шикелле ул, канатлы кош та шикелле. Җырның әлбәттә сүзе дә булырга тиеш, матур көйе дә, һәм менә шу матур сүзле, матур көйләне, матур итеп җыр итеп чыгарган матур тавышлы җырчысы да булырга тиеш, матур тавыш. Шуңа монда 3 факторда бик нык ул бик зур урын алып тора. Шигырь генә, көй генә дип әйтеп тә булмый, һәм тавышыңа туры килергә дә тиеш. Һәм әлбәттә инде шушы матур итеп очкан синең җырың беренче тыңлаганда ук тамашачы дип күтәреп алса, менә монда инде уңышлы дигән сүз.
Hani sen tövekkel kişinde men sana şakкатан dostluklanan da. Рәхмәт. Мен сине хөрмәт итәм теге йолдыз булып та күккә китмичә җирдә калган өчен бит теге гади булып томашачы белән халык белән аралаша алган өчен. Рәхмәт бик зур. Икенчедән шундый тәвәккәл булган өчен мин сине күрдем авырып ятканда хәтерлим һәм бер айдан соң сәхнәгә чыгып баскан җигүчә туфлиләрдә мин шаккаттым. Менә ничек ул тәвәккәллек ул каян килә? Ул әтияни тәрбиясеннән ул геннар буенча күчкән тәвәккәллек микән ул? Әлбәттә, Бу көчле хатын дигән сүз бит инде. әтием ягыннан да заттан дип әйтик инде, әнием ягыннан да, ул алар дини булулары белән, сабыр булулары белән, авыр язмышлылар ике яктан да. Һәм дә инде 17 яшьтән чыгып китеп, шул ук Мәскәүдә бит инде урысча әйткәндә выживание диләр, татарча менә шул үз-үзеңә генә ышанып, аякка басырга кирәк иде. Менә шушы синтез, авыл кызы, ялан тапып йөгереп йөргән Мәскәү, инде Мәскәү. Бит инде менә шушылар бөтенесе ныгыткан, авылның үзенең ныгыту ялан тапып йөргән шыныгу булган бит инде. Мәскәү монда сине бик каты читтән карап тора әле. Менә шуңа дыр дип уйлыйм. Аннары инде менә теге мин аякка басып китү бик авыр булды. Чөнки гәүдәне күтәрергә кирәк. Ул 2,5 түшәктә ятканнан соң аяклар ныклап торып, сабый ничек аякка басып китә, менә шулай торып басасың да идәнгә авасың. Бер атнадан 30 август республикабыз көне бит инде. Мин анда барырга вәгъдә бирдем. Үземә сүз әйттем, мин торып басачакмын. Син бит гипсны бер көн алда салдырып. Ошо бер көн алдарак, бер атна алдарак, хәтта бер атна. Шуннан соң Габдулхай инде кастель алды кулга. Бик шәмде кидем дә артымнан Габдулхай кастель белән шулай бара. Мин бит инде оялам, сер бирәсе килми. Филармониянең баскычы бик биек аның. Тиккә менәргә кирәк. Ул аттан тигәләп менә таян. Монда артистлар, кемнәр сахна артында, кемнәр генә. Мин инде иңем белән генә әйттем, кычкырма инде, кычкырма. Чиләбедән килгән дусларыбыз бар иде залда. Кем ишеттек, кем юк. Алар бик якын туганнарыбыз кебек, Ралиф белән Галия инде залда концертта утырдылар. Бәйрәмгә менә шулай чит шәһәрләрдән килүче бик күп дусларыбыз бар безнең. Тольяттилардан, Самаралардан, шунда бәйрәмнәргә инде. Бу юлысы килделәр Ралиф белән Галия. Мин сәхнәгә чыктым, биючә белән, җегетләр кул тотмый бит әле микрофонны. Мин оныттым да, мин шушы сул кулга күбрәк тотып өйрәнгәнмен. Сул кулга салам, төшеп китәргә мөмкин бит инде. Җегетләр булай басып карап тора, гомумән искә төшеп әкрен нәзәлә булай куям. Чәчәк бирәләр. Чәчәкне тотарга шулай алырга кирәк, куярга кирәк. Мин инде барысына түзеп моторына 2 җырны җырладык. Шуннан соң әйтте инде Миләүшә Сәләбиевна, әлбәттә йөзгә бит ул сызланучыга җырлары күңеллерәк булса да. Шуннан инде мотор гына имеш биюкчә белән чыгып киттем дигәндә, падуга инде сәхнәнең пәрдәсенә бер адым калдырга мин аксаганмын икән. Шулай да. Шуннан чыктык та без инде Сылтанат ресторанына кичке үземнең әзерләргә хәл юк бит әле. Кул тотмый. Шакырган идек кичке ужинга, шуңа Ралиф белән Галия килеп иткәндә. Көлеп елмайып тора. Габдулхай минем арттан тагын таяк белән килә бит инде. Мин машина янына тизрәк безнеңчә әйтәм, теге тәтешлечә сыпырдым. Җайлап кына инде. Габдулхай һаман таяк белән килә, Ралиф белән Галия. Шуннан яңа туфли кидең булсын хәния. Шуннан кашларына барды да, шулайрак бит әле безнең галлар. Без сезгә әйтмәдек инде дип Габдулхай. Мин нәрсә әйтәм, менә шушы мине залда көтеп торган ул халыкның матур дип алкышлаулары. Менә шулай дусларымның җаннарын бүлеп бирдәй якын итүләре. Алар көч бирә әлбәттә. Менә бөтенесе җыелып килгән ничек факторлар дип әйтик икән инде. Һәм әлбәттә инде балаларымның булуы минем, әле әниемнең исән сау булуы. Мин көч бирә. Дөресен әйтәм. Мин бит инде кузгала алмыйча да менә төшемгә генә карап яттым. Бер кул белән тотынып торырга Габдулхай элеп куйды, спортсменнарның шундай тотынып тора торган бау. Икенче этажда алсу бит инде һәр вакыт, һәр даим әйтеп, юк шул. Мин кирәкми булды, кызым дип әйтәм дә, Габдулхай үтеше белән авылда булдылар, әти белән күпчелек кирәк әйберләренә. Менә бик зур гына уй килде минем. Берсендә менә анда бик уңайлы.
Шуны һаман алдырып куйдырмыйм шул бауны. Башымны менә шунда элмәккә тагасым килеп тотындым мин. Менә көчле дип әйтәсең дә син, Гөлназ. Шундый чаклары да була. Шунда мин туктал дип әнием 84 яшьлек. 3 баласын җир куенына тыккан әнием бар шуннан. Алсуым әле кичкенә. Алиям, балаларым, Габдулхай, менә Габдулхай, менә шулай иттереп, мин менә шулай тотынган кулдан, менә шуңа күрә теге мин көчлемен дип яшәгән җирдә ул абынып, 4 аяклы атта абына диләр. Менә шулай абынып, хәлсезләнеп, көчсезләнеп, кеше күзенә карап ятырга берсенә дә язмасын. Менә шундый мизгелем булды. Һәм менә шул мин аны ныгытып куйдым күңелемә. Көчлелек җиңгән бит инде бу көчсезлек. Әлбәттә шулай. Чөнки асылынган кешеләрне бит зыяратка да күммиләр. Ул менә җаныда аның уйнап тора. Җир белән күк арасында йөрүен тапмый. Әллә нинди авыррак мәсьәләләргә килеп киткән. Хәния, менә безнең бүгенге сөйләшүебез ахырына якынлашып килә. Тиздән яңа ел, мотор бәйрәмебез якынлаша. Ләкин әле сезнең эшләрегез алда, гастрольләр көтә алда бит. Менә син безне карап утыручы тыңлаучыларыбызга, караучыларыбызга Дөнья студиясының тамашачыларына нәрсә дип әйтергә теләр идең? Яңа еллар җитә, дуслар. Минем әле теге инде хәзер ярты елдан пенсияга чыгар яшем җитсә дә, күңелемдә сабыйлыгым һаман да сүнмәгән әле минем, учак кебек дөрләп янып тора. Барыбер шул яңа ел мөгъҗизасына ышанам мин. Менә анда барыбер үзенчә бер аерым аура. Барыбер шул балаларыңа, сабыйларыңа ниндидер яхшылык эшлисе килә, ниндидер әкияти бер бүләкләр эшлисе килә, бәйрәмне ниндидер матур итеп үткәрәсе килә. Шуңа күрә әлбәттә көндә яңа елда булмый, көндә бәйрәм дә булып тормый. Чөнки ул аны бәйрәмне көндә булса бәйрәм икән аңламас идек. Ничек кенә булмасын, һәрбер көннәребездән без ям таба белеп, тәм таба белеп, якыннарыбызга сөенә белеп, кадерләребезне белеп яшәргә насыйп булса иде, ул һаман кабатлана торган баналь сүзләр булуына карамастан, алар теге мин аны һаман әйтәм, Коръәннең һәрбер дугасын кабатлап укыган саен көчегенә арта дип. Шуңа күрә бу сүзләр кабатланса да артык булмастыр бүген дип әйтәм. Исән-сау булыйк. Әле bir künde şunday matır cümle aytdı İlşat Yunusovich. Jırlap yaşayık, hem jırlaganını tınlap yaşayık. Менә min нәкъ шушы сүзләргә кушыласым килә. Jırlap, bir-birimizni тыңлап, аңлап, саулыкта, муллыкта, исәнлектә яшәргә насыйп булсын, дуслар. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүгенге очрашуыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык артисты, бик күпләребезнең яраткан җырчысы Хәния Фәрхибек Таһирова булды. Ә мин сезгә хәерле көннәр, имин кичләр теләп, сау булышам.